Hayırlı kеш, hürmetli Instagram dostlar, Facebook'tan караучылар, YouTube'tan hem bizning tomoshachi bilan bo'lgan har biringizga salamlaymiz sizni. Bugun bizning topshiruv әңгәмә кебек барыр Фәрит абый Бикчәнтаев белән. Ул беренче тапкыр менә шундый социаль челтәрләргә беренче тапкыр чыга туры эфирга. Мин социаль актив түгел. Социаль актив түгел, ләкин сез һәрвакыт карап барасыз социаль челтәрләрдә яки кемдер сезгә күрсәтә бит инде барыбер. Мин карамыйм, мин кызыксынам, сорыйм әйтәм, Илфилшат, нәрсәләр язганнар, нинди хәбәрләр бар интернет челтәрләрендә. Ә сез Илфилшат чыгагана ышанып бетәсезме? Ышанам. Ышанасыз. Сиңа да ышанмагач кемгә ышаныйм? Фәрит абый, менә без бүген труппа белән сәгать көндезге 12-дә Zoom аша җыелыш үткәрдек. Ничек сезгә менә бу Zoom аша җыелыш, нинди сезнең тәэсирләр, ничектер кирәк идеме? Гомумән менә бу хәлдә кайбер театрлар бит инде гомумән очрашмадылар. Ну, беренчедән һәрбер театрда андый мөмкинлекләр юк. Ансы да синең казанышың. Синең казанышың. Мин сине мактыйм. Мин махсус шундый сораулар бирәм, мине мактатыр өчен. Вот, бу беренче, шуңа күрә рәхмәт әйтәсем килә, менә форсаттан файдаланып, безнең техник җегетләребез, кызларыбыз, гомумән шуңа күрә бу чара кирәк иде. Чөнки бу бит инде традиция, ничек инде без сезонны япмыйча, бер-беребез белән күрешмичә, планнар турында сөйләшмичә, шул ук вакытта узган казанышларны мактанмыйча, ничек инде без сезонны ябыйк дип. Барыбер спектакльләребезне уйнамасак та, без барыбер эш туктамады. Онлайн спектакльләрне күрсәтеп бардык. Тамашачылар белән элемтәне эзмәдек. Инде артистлар белән бу ничек дип әйтергә, бик трогательный булды күрешү. Чөнки зур экранда без утырдык залда. Зур экранда 80-нен артык кешене күрдек. Ну, кызык булды. Кызык та шул вакытта ниндидер җылылык та барыбер килеп чыкты, җылылык килеп чыкты. Шуңа күрә минемчә кирәк иде. Ну, нишләтәсең инде? Ну, менә без хәзер шундый халәттә, ул халәттән бу халәттә булсак та барыбер файдаландык, барыбер очраштык, күрештек. Бигрәк тә иң беренче мин сәламләдем безнең олы артистларыбызны. Равил Шәрәфиев, Әсгар Шакиров, Наиля Гараев, Ринат Таҗетдинов, Наил Дунаев, Дания Нуруль, ну, Илдар Зинурович, ну, күп, һәм менә әйтәмеш, бу аеруча ниндидер шатлык булды, аларны күреп, аларның исән сау булуын күрү үзе бер шатлык һәм өмет дигән нәрсә югалтмадык без өмет дигән нәрсәне. Без киләсе сезонда да очрашырбыз дип уйлыйм. Шул ук составта. Алла бирсә, әлбәттә. Шуннан да безнең бүгенге менә бу очрашу күрсәтә тагын бер кат безнең труппаның артистлар, хезмәткәрләр дәгән социаль челтәрләргә, интернет заманна техникасына, заманада тулган ниндидер элемтәләр ялгауга каршы килмиләр һәм алар аңа шат кына. Һәм шулай ук әйтеп китәсем килә, менә бу карантин вакытында күп кенә артистларыбыз безнең шулай ук инде чыктылар Инстаграмга, менә шулай ук алар тапшырулар алып бардылар, җырладылар, шигырьләр сөйләделәр. Мин дә катнаштым. Менә сездәген хәзердәген катнашасыз, шигырьләрендә укыдыгыз. Мин тамашачыларга әйтеп китәсем килә, сез үзегезнең сорауларыгызны җиткерә аласыз. Сезнең шундый мондый фурсат булганы бар микән, кайчанда булса? Ике җитәкче дип әйтик инде, иҗат җитәкчесе һәм административ җитәкче бер вакытта ук җавап бирә ала һәм төрле сорауларыгызга. Шуңа күрә көтеп калабыз сезнең сорауларыгызны.
Фәрит абай, әйтегез әле миңа зинһар өчен менә безнең үткән сезон спектакльләр белән без менә отчет ясаганда мин әйтеп киттем, 4 премьера булды. Безнең 4 кенә премьера булды микән? Шулайдыр. Сишәмбе көн кич белән санаулы кичләр, таң батыр, сүнгән йолдызлар. Сишәмбе көн кич белән нәрсә ул? Аңладым. Теге яшьләр тукта. Сишәмбе көне. Менә бу проектта безнең ул бит инде бер спектакль. Сишәмбе кич белән проектында 3 спектакль. Димәк, 7 спектакль. Димәк, 7 спектакль. Син 4 дигәч мин арасында уйлап калдым бит. Аз түгелме соң? Күбрәк булды бит. Күбрәк булды. Әлбәттә генә һәм шуннан да мондый проектлар киләчәктә дә ничек сез уйлыйсыз? Менә булыр микән алар? Булдырабызмы без аларны? Син теге шул Иҗат ягыннан. Сишәмбе Менә шундай, анда яшь драматурглар, яшь режиссерлар. яшь режиссерлар, яшь рәссамнар да булды, катнашты. Сез ничек уйлыйсыз? Менә бу проект киләчәктә тагын булалар, аламы? Булса әйбәт булыр иде, чөнки Сез спектакльне куйган, сезнең дә анда Томан дигән спектакль бар. Бик җиңел бирелмәде. Юк, җиңел бирелмәде. Хәтерлим һәм булды шундый чаклар да, бәлки кирәкми дигән чаклардагы бу проект. Юк, миндә андый сорау булмады. Мин Нәтиҗәдә киләчәктә булдыра алу мөмкинме менә шуны иҗат ягыннан? Күп факторлардан тора бит инде. Беренчедән, менә без яңадан конкурсны игълан иттек, яшь драматурглар конкурсын. Лаборатория, ул конкурс кына түгел, лаборатория, ул дәресләр дә булачак. Яшь язучылар белән әле пока драматург дип әйтә алмыйм. Яза торган яшь кешеләр белән анда уже более-менее язат драматург дип исемләнгән авторитетлы шәхесләр килеп дәресләр уздырачак, шул яшь яза торган кешеләр белән. Шуннан соң менә карарбыз, әгәр дә әсәрләр, кызыклы әсәрләр, кызыклы текстлар булса, без һичшиксез бу чараны дәвам итәчәкбез. Бу безнең өчен бик мөһим. Чөнки без яңа исемнәрне, әгәр дә без яшь язучыларны үзебезгә тартмасак, димәк, без киләчәктә картайып калырбыз. Чөнки барыбер яшь авторлар, яшь кешеләр, алар икенче төрле дөньяны күрәләр, дөньяны кабул итәләр, икенче ысуллар белән аларны язалар, тасвирлыйлар. Шуңа күрә бу безнең өчен бик нык кирәк. Бик нык кирәк, чөнки театр ул бүгенге көн белән яши. Әгәр дә ул бары тик узган тарихи әйберләр белән генә яшәсә, бу театр музейга әйләнә дип әйтәләрме? Әйтим менә шулай. Шуңа күрә без һичшиксез менә бәлки ул бөтен безнең тамашачыларга бик үк туры да килмидер. Бәлки алар бу әсәрләр ниндидер каршылык тудырадыр. Шулай булырга тиеш, минемчә. Театр бер урында тапталырга тиеш түгел һәм бүгенге заманны бик зур игътибар белән тыңларга тиеш. Һәм ул анда күтәрелгән мәсьәләләргә ниндидер сораулар, җаваплар табарга тиеш һәм ул әйберләрне тамашачыларга тәкъдим итәргә тиеш, минемчә. Бу үзенә бер төрле эксперимент була бит инде. Театр гомумән эксперимент, минемчә. Экспериментлар булмаса, ул театр нәрсәгә инде ул? Демәк, сез экспериментларга каршы түгел, экспериментлар булырга тиеш. Мәйтәм, һәрбер спектакль эксперимент ул. Һәр спектакль. Һәр спектакль. Шул ук вакытта классика, Зәңгәршәл, сүнгән йолдызлар, менә соңгы премьера, ул дагы эксперимент. Менә классика ничек инде эксперимент була ала? Сүнгән йолдызлар мәсәлән. Барыбер без бит аны бүгенге көн проблемалар дип әйтмим инде, проблема дигән сүз бәлки монда туры килмидер. Барыбер бүгенге көн күзлегеннән аны сөйләргә тырышабыз, андагы вакыйгаларны бүгенге караш белән, бүгенге ысуллар белән. Шуңа күрә барыбер һәм классик әсәрләре күбрәк экспериментка ия. Яңа язган әсәрләр генә. Ул бит инде күптән язган әсәргә яңа сулыш кертү, яңарту, ул бик катлаулы нәрсә.
Менә без бит карыйбыз элекке записларны. Ие. Элекке спектакльләрне архивта сакланган. Ну, без аны архив итеп кабул итәбез. Бүген менә бит болай уйнап булмый, болай күрсәтеп булмый. Чөнки безнең тамаша залы да бик нык үзгәрде, ул яшәрде. Яшьләр бик күп җыри. Алар белән уртак тел табар өчен аларның телендә сөйләшергә без мәҗбүрбез. Бу классиканы аларга тәрҗемә итеп ниндидер. Ну, тәрҗемә түгел инде, тәрҗемә түгел. Һәр ритмнар бүтән, аңлыйсыздыр бит инде. Ул бүтәнчә кабул итәсең андагы вакыйгаларны. Аннары ул бит менә мәсәлән сүнгән йолдызларны, шул ук мәсәлән сүнгән йолдызларны мин алай ук зур экспериментларга барыбер ничектер үземне тыям. Аны мәсәлән әллә ничек куеп буладыр сүнгән йолдызларны. Әле мин барыбер кайдыр ничек дип әйтим. Более консерватор. Менә сез сүнгән йолдызларны куйдыгыз, классика. Канәгатьмесез ул спектакль? Мин канәгать. Канәгать каласызмы һәр спектакль? Юк. Һәр спектакльдән түгел. Шул ук вакытта инде классика яки заман драматургия булсын, анысы Гомумән. Тамашачылар безнең үзгәрә һәм яшәрә дисез. Сез инде 2002 елдан баш режиссер. Тамашачының зауыгы ничек дип уйлыйсыз? Үзгәрәме? Без бу фронтта бик нык тырышып эшлибез. Зауыгын үзгәртергә. Аны заман әйтәмеш, кайчандыр Равил Шәрәфиев, мин аны еш кабатлыйм, ул әйткән сүзләрне. Ул бер мәртәбә бик әйбәт әйтте. Тамашачыны иретергә ул кирәкми. Тамашачының зауыгын аны бозарга ярамый тамашачыны. Шуңа күрә зауык ял бар, ял юк, анысы да бар. Я бар, ул ял юк. Зауыкны аны кишләп кертеп булмый, иретеп тә булмый. Ул зауык дигән нәрсәгә ул күп нәрсәдән тора. Нәрсәләрдән тагын менә театрдан башка, бәлки телевидениедан, кинолардан. Әтиәнидән. Менә. Кем нинди китаплар укыган, балачактан башлап. Укыганмы гомумән. Хәтта ул гына түгелдер инде китап дигән нәрсә. Хәзер бигрәк тә әллә ни китапка бик еш мөрәҗәгать итми бүгенге бу заман яшьләре. Һәр бүтән замана башланды. Нәрсәгә алайса мөрәҗәгать итә сезнеңчә? Ничек? Менә китапларга мөрәҗәгать итми дидегез. Мин күп кешеләрне беләм, яшьләрне, алар укыйлар. Ну, ул бик җитди мәсьәлә. Ул турыда һәр сөйләшә башласак, ул инде фәлсәфи мәсьәлә. Ул турыда бик күп сөйлиләр, хәзер язалар. Кемдер аны шулай дип кабул итә, шулай булырга тиештер дип кабул итә. Кемдер зарлана, кемдер сыкрана. Менә бит үзгәрде, менә бит югалттык. Ну, бит нишләтәсең? Менә шулай замана, менә шулай хәзер. Күбрәк визуализациягә корылган. Информация күп. Хәзер бик артык теге тукталып, уйланып җиргә вакыт юк. Информация бик тиз кабул ителә, бик тиз онытыла. Шуңа күрә ул алда без әле аның нәтиҗәсен татыячакбыз бездә. Менә бу безнең инде карантинга ябылып. Чөнки хәтер дигән нәрсә бар. Менә ул тиз информацияны кабул итеп, тиз оныту, ул хәтерне бетерә. Хәтер дигән нәрсәне кешелектә без аны югалта алабыз. Киресенчә әйтәләр бит, менә күбрәк син шигырьләр ятласаң, ниндидер тиз әйткечләр, алар күбрәк синең хәтереңне яхшырта диләр. Ну, кем ятлыйсың хәзер? Алар мәгълүматны, күргән мәгълүматны үзләрендә калдыралар һәм калдырмыйлар, тиз кабул итәләр, тизнәк алып ыргыталар, чөнки анда следующий уже мәгълүмат килә, аны тизрәк кабул итеп, онытып, яңаны кабул итәргә кирәк. Менә вот шулай ритм шулай китте. Бәлки без аларны яңартып торырга тиештер, кире алып,
теге әйберләрне, Әйтәмеш, мәгълүматларны. бу бик җитди мәсьәлә. Ул турыда без һәр сөйләшә башласак, бик тирәнгә кереп китәбез. Ул турыда интернетта да бик күп мәгълүматлар, китаплар да язалар. Чөнки бүгенге көнне аңларга тырышалар, безнең киләчәгебез нинди булыр. Шуңа күрә әйдә без моны бик озакка сузмыйбыз. Ярый. Килешеп. Фәрт абый, менә бәлки менә дәвамыдыр дагы безнең менә бу сөйләшүнең хәтер һәм дөньяның бик тиз баруында мәгълүмат бик күп алышынып, информация күп алабыз, визуализация. Әмма дә ләкин менә бу карантин дигән әйбер Менә безне ничектер менә туктатты. токтатты. Һәм шул ук вакытта бөтенесе бөтен әйберне яшьләрдәген, картларда бер әйбердә онытмадылар. Игътибар белән карап баралар. Ничектер туктадылар. Әйе, туктады гомер барышы. Тукталып алырга кирәк, тукталып алу Бу мәҗбүри безне хәтта туктаттылар дип әйтергә була. Сез ничек? Ну, бәлки менә вакыт узганнан соң искә төшерерләр менә бу тукталышны. Бер тагын тукталып алып, уйланып алырга иде. Күпме китаплар укып алдым мин бу арада. Күпме бик күп хисләр тугандыр кешеләрдә. Төрле хисләр булгандыр. Менә мәсәлән, бер ай узганнан соң кинәт мәсәлән мин белән күп кенә кеше ешрак аралаша башлады туганнары белән, шалтыратыша башладылар, балалары белән аралаша башладылар. Кемгәдер бик авыр булгандыр ул, аңлашыла. Шуңа күрә менә бит театрда да, пьесада да пауза дигән нәрсә бар. Пауза булмаса бит инде. Ул бит гаҗәеп нәрсә пауза. Шул пауза урнашты. Теге урыста әйтә, тихий ангел пролетел диләр. Бу паузалар галәмгә, кешелеккә нәрсә бирәсең? Тукталып алу. Уйлану? Артка әйләнеп карау, алда нәрсә булыр. Бу ничек әйтә, бүгенге көн белән яшәү. Без бит бүгенге көн белән яшәргә бөтенләй оныттык. Без һаман планнар белән яшибез, алгы планнар белән яшибез. Бүген нәрсә, кичә нәрсә булганын тиз генә үткәрәбез. Минемчә. То есть һәрбер нәрсәнең ике ягы да бар. Яхшы дагы начар. Әлбәттә. Кеше үзеннән бу безне инде галәм туктатты дип әйтик. Мен карантин, ширме, нәрсәме, Аллаһ Тәгалә. Кеше әгәр менә бу карантиннар киләчәктә Алла бирсә булмасын дип әйтәбез инде, чөнки авыручылар әзрәк булса әйбәтрәк. Кеше үзе дә туктый аламы, кирәкме? Кирәк. Мөмкинчелеге булыр микән? Күп кешеләр, күп бигрәк тәген иҗат кешеләре, артистлар дип әйтим, менә бу тукталуны ничек әйтим? Кыйммәтен. Дөрес кабул итә алдылар микән? Аларга менә бу кирәк идеме? Анысын мин әйтә алмыйм, анысы һәрбер шәхси эш, һәрбер кешенең. Да. Белмим. Сырарбыз менә эшкә чыккач, аралаша башлагач, сырарбыз. Менә бу ничек дип әйтим инде, туктап, уйланып алулар киләсе сезонда спектакльләргә ниндидер йогынты ясаячакмы? Минемчә ясаячак. Тамашачы ягыннан иҗат. Тамашачы ягыннан да, иҗатчылар ягыннан да. Ну, иҗатчылар минемчә ул күбрәк ул тукталып алуга мохтаҗ дип әйтимме? Игътибар күбрәк инде аларның. Ну, ул ничек дип әйтергә? Урысча әйтимме? Әйтегез. Миңа җиңелрәк. Әйтегез, урысча да әйтегез. Это какая-то необходимая вещь, она неизбежная вещь. Аннан башка иҗатчы яши да алмый, әгәр дә ул гел алга чаба башласа. Чөнки тукталып алганда гына ниндидер тирән фикерләр туа дип уйлыйм. Нинди спектакльләр, премьералар көтелә безне? Ну, менә бу эпидемияга хәтле Илгиз Зәйниев репетицияләрне башлаган иде, тукталды.
Өйләнем тат, Иленем татны, аның премьерасын без бит апрельдә ук билгеләгән Әйе, идек, әйе. апрельдә булыр дип. Өметләнгән Хәзер ул Алла бирсә исән сау булсак, август айында, августның 20-ләрендә без аны премьера итеп чыгарабыз. Иленем тат. Бу инде Илгиз Зәйнев үзе язган әсәр. Шуннан соң мин Артур Шайдуллинның яңа әсәренә тотынам. Ул әсәр безнең драматургия конкурсында беренче урынны алган әсәр. Аның исеме Сагынырсызмы? Сагынырсызмы? Бик матур исем, минемчә. Әсәре дә бик катлаулы, бик кызыклы. Кызыклы нәрсәсе белән. Андагы вакыйгалар көтелмәгән. Минемчә тамашачыга да ниндидер бераз гына булса да ниндидер яңалык безнең драматургиядә әле андый формалар булганы юк. Шул. Шуннан кече сәхнәдә бүген Айдар Забаров белән очраштык. Ул бит Мәскәүдә эшли. Современник театрында спектакльләр чыгарырга тиеш иде май айында, шуннан соң безгә кайтырга тиеш иде. Хәзер Современникта кайчан эш башланасын беркем дә белми, ул да белми, Современник үзе дә белми. Дөресен әйткәндә беркем дә белми. Без дә әйткән булабыз, сөйләгән булабыз монда, кем белә. Планнар төзибез, үзегез төзибез. Барып җитеп булырмы? Ну, шулай да Айдар Забаров үзенең планнары белән шулай уртаклашты. Кече сәхнә өчен ул бер вербатиум әзерли. Менә июнь айында ул экспедициягә чыгачак. Татарстан авыллары буйлап. Бүтән сөйләмим. Сер булып калсын. Җыяу информация җыяу, туплаячак информацияны. Шуннан соң июль айында отпускадан чыкканнан соң артистлар белән, үзе билгеләгән артистлар белән шулай ук шул экспедиция чыгып, вербатиум андагы кешеләр белән очрашып, аннары ул әңгәмәне ничектер перерабатывать итеп, менә ул сәхнә әсәренә әйләнергә тиеш. Бу инде менә кече сәхнә өчен, зур сәхнә өчен ул әле уйланып йөри, ләкин аның да планнары бар. Ну, алдан сөйләргә дөрес булмас, алдан сөйләү. Килешәм, әгәр инде режиссер, иҗат кешесе үзе үк, ничек дип әйтим, тәгаен белми икән нәрсәгә. Юк, ул белә, ләкин ну, иҗат кешесенең бит бүген шулай уйлый, иртәгә кинәт шалтыр. Шундый яңа ниндидер фикер килер, яңа ниндидер текстлар, китап укыгач, яңа пьеса табылгач, бәлки ул үзгәртә дә ала. 7 җомга инде бу атнасына 7 җомгалы кешеләр. Ярар. Шулай булсын. Аллага шөкер, шундый кешеләр бар. Безнең янда яшьләрдәген. Юкмы соң сораулар? Сөйләшәбез. Сораулар. Мин бу сорауларны шулай ук тамашачы биргән сораулардан төзедем. Алар алдан сезон вакытында кайберләр сораулар бирәләр һәм кайвакыт җавап бирергә җитешмәгән чакларда була. Әлбәттә генә инде ул сораулар миңа да кайта. Һәм бүген менә миңа кайткан сорауларны мин сезгә бирәм. Мин иҗат ягыннан җавап бирә алмыйм. Монда бит бөтен иҗатка бәйле. Миңа монда ни түгел. Фәрдә менә шуны да үземә кызык. Тамаша залы һәр спектакль тулы булырга тиешме? Юк, тулы булырга тиеш түгел. Безнең менә зур залда 843 урын. Һәр спектакль репертуарда безнең 25 спектакль һәм 25-е дә тулы булырга тиешме? Тулы булса әйбәт булыр иде. Алай булмый шул. Ул шулай ук бик җитди мәсьәлә, бик тирәнгә кереп китеп сөйләшү була. Чөнки чыннан да безнең театр
Татар академия, Галескер Камал исемле татар дәүләт академия театры, ул үзгә театр, ул бик күп театрлардан аерылып тора. Чөнки мин аны Санкт-Петербургта сөйләгән идем. Ну шулай сөйлисең дә, Уйланасыз. әллә каян чыга ул информация, үзеннән үзе керә. Бердән бер милли театрлар арасында, бердән бер театр, милли театрлар арасында, бердән бер безнең театр, халык үзе тудырган театр. Күбесе театрларның күбесе, алар милли театрларның, алар хөкүмәт тарафыннан иңдерелгән театрлар. Безнең театр, татар театры, ул халык үзе тудырган театр. Шуңа күрә без күп очракта аптырыйбыз, но менә кабул итмәде тамашачы, но тәрҗемә әсәрләрне яратмый ул. Алар законодательләр, шулай. Бу аларның театрлары. Бу аларның театр. Халыкныкы. Ул аны үзенеке итеп кабул итә. Үзенеке итеп кабул иткәч, ул инде әйтә ала, бу миңа кирәкми, бу миңа ошамый, уйнамагыз менә моны уйнагыз. Нишләтәсең? Ну, вот шулайдыр, ул ерактан килә, тарихтан килә. Чөнки чыннан да гасыр башында, 20нче гасыр башында, без бит инде более-менее тарихны беләбез. 6нчы елны, 5нче елны дагы революциядан соң монда аны бит инде ренессанс дип әйтәләр. Татар дөньясында ренессанс, җәдитчеләр, язучылар, газетлар чыга башлады, яңа реформалар туа башлады, образовательный реформалар туа. Шул реформалар шаукымында халыкка театр да кирәк булды. Әйдәгез, театрсыз алга китеп булмый. Әйдәгез, үзебезнең, нишләп менә урыс дөньясында бар театр, а бездә юк театр. Без нәрсә, артта калган милләтмени дип, менә театрда театрны булдырганнар бер нинди профессиональ булмаган шәкертләр. Шуннан китте. Минемчә шуннан, ул ниндер генетически кертелгән нәрсә ул. Безнең тамашачы белән элемтә, безнең тамашачы белән мөнәсәбәт. Шуңа күрә монда зарланып утырырга кирәкми. Һәрбер спектакльдә туп-тулы зал булуын мин ничектер күз алдына да китерә алмыйм. Кирәкми дә. Ярый, мин сезне ишеттем. Син үзең дә шулай уйлыйсың бит. Юк, менә сездән дә шул тагын менә кызыклы бер сорак, ул аны бәлки биргәннәрдер дигән. Күп кенә безнең гомумән Россиядә шундый, ничек дип әйтим инде, законнар буенча оешмада бер генә кеше булырга тиеш, баш. Ике баш бер казанга сыймый дигән татарда бар. Татарда шулай әйтәләр. Сезгә сыя икән. Шуны избатлар өченме сез? Утырабыз менә хәзер бүген. Сыя икән. Сыйдырып була икән. Сыйдырып була. Менә монда сораулар бирделәр. Менә килде сорау. Берәр популяр кино сценарийсын спектакльгә күчереп, аны сәхнәләштерергә мөмкинме? Мөмкин. Сез теләмисезме алай эшләргә? Теләр идегезме? Кирәкме ул? Без берсен сәхнәләштердек бит инде, исәнмесез дигән. Сез сценарийды башта. Сез сәхнәләштергәч кенә кино төшерә башладылар. Башта кино сценарий булды бит ул. Дөрес булдымы соң бу? Ул барыбер сәхнә әсәренә әйләнде. Була ул андый мисаллар бик күп, ләкин кирәкме ул, юкмы, анысы икенче мәсьәлә. Чөнки кино сценарий ул кино сценарий буенча кино төшерелгә тиеш. Инде сәхнәгә инде я драма әсәре, я инсценировка, минемчә. Булай буладыр, ничек булмасын. Сезнең шулай кино турында сүз киткәч, сез кинода төшкәнегезне хәтерлибез, беләбез, тамашачылар да белә, курку түгел. Күктау. Курку минем икенче фильмнан. Фәрт абый, сорамакчы була, менә монда сорыйлар, үзегез төшерергә? Юк.
Ниятләмисезме? Юк, ниятламыйм. Миңа ул күп мәртәбә мөрәҗәгать иткәннәр, әйдә төшер. Мин бер генә җавап бирәм. Нишләп кино гына? Әйдәгез, мин бер симфония язам. Әйдәгез, мин бер архитектурный проект ясыйм. Шуннан тагын нәрсә можно? Берәр, белмим, поэма язам. Сез бит музыкант түгел. Мин кино режиссер да түгел бит. Ну, режиссерлык бит инде Театр, кино, кино. Гадәттә бит инде менә театр режиссерлары кайберләре төшерәләр бит. Төшерсеннәр, мин төшерә алмыйм. Якын түгел димәк ала. Мин юк, якынлыктан түгел. Мин бик җитди карыйм, чөнки ул сәнгатькә, кино сәнгатенә бик җитди карыйм һәм ул сәнгать белән шөгыльләнергә һәм эшләргә профессионаллар булырга тиеш. Аңладым. Бу бик җитди сәнгать. Сез Аның өчен укырга кирәк, белергә кирәк. Булай любительский гына кино. Бу минем фикерем, белмим. бүгенге татар киноларыннан канәгатьме? Караганыгыз. Мин гомумән кинодан бик канәгать түгел. Сәнгать кино сәнгать. Безнең кинодан. Мин менә шул коронавирус вакытында теге сериаллар карыйсың, тегесен карыйсың, телевизорда кайбер спектакльләр карыйсың. Шуннан соң туйгач тоттым да бер 20ләп иске киноларны үземә скачать иттем. Һәм җылый карап утырдым. Колотозов, Данели. Электә җылы идегезме караганы? Юк, хәзер менә җылый башлады. Бәлки монда Җылый карадым. Иске совет фильмнарын карый башладым. ничектер хәттер уяндымы яки сәнгатьтән Сыйфат. Сәнгатьнең сыйфаты. Сыйфат. Чөнки ул вакытта кино сәнгать иде. Хәзер ул сәнгать түгел. Нәрсә тәгем? Нәрсә ул? Һәр потребительский нәрсәдер менә шунда. Карадың, оныттың. Информация кебек аңлашылды. Юк, элек кино чыкканда вакыйга иде ул. Кино төшерәләр, киноның премьерасы була, ул вакыйга, зур вакыйга иде. Хәзер ул кино нәрсә? Так, туттың, кабыздың, карадың, бу каналда карадың, теге каналда карадың, видео нине алдың, нәрсәле? iPhone алдың, төшердең, чыгардың, кино сиңа, пожалуйста. Ул бит киресенчә якынрак була. Сәнгать якын, бик үк якын булырга тиеш түгел шул. Ерак булырга тиеш. Ара булырга тиеш. Бик якын булса, ул уже сәнгать түгел. Потребительский дидегез. Аңлатып китегез әле нәрсә ул потребительский? Аңлатыгыз, дисез без. Ну, потребительский на уровне продуктов, ну, потребительский, на уровне, я не знаю, вещей, которые в быту, ну, взял, использовал, выбросил, покушал, выбросил, обертку выбросил. Все, ну, это одноразовые, короче говоря. Аңлашылды. Менә монда тагын бер сорау җибәргәннәр. Шул Камал ТВ дигән айрым каналны, мәсәлән, ТНВ кебек ясарга теләгегез юкмы? Бар, күптән инде мин аны хыялланып йөрим. Җегетләр бар. Кемгә генә мөрәҗәгать итмәдем. Чөнки башта ни чыккан иде? Fun TV, шуннан соң теге баскетбол, ничек безнең команда баскетбольный? Unix TV, ну, төрле TV-лар чыга башлагач, мин как-то көнләшеп куйдым, нишләп аларда бар, бездә юк. Хәтта мөрәҗәгать иттем берничә кешегә, әйдәгез ясыйк әле, Камал TV. Бар андый хыял. Ну, хәзер бит инде без бер кемгә дә мөрәҗәгать итмичә, үзебез дә булдыра алабыз түгелме соң? Менә шуңа күрә бу сорау безнең хезмәткәрләрдән килде. Безнең һәр команда шәп, менә каршыда утыралар алар. Команда шәп хәзер. Һәм алар хыялланалар аны эшләргә. Әйдәгез, мин бит инде. Менә Фәрит абыйдан үзеннән үк алдыгыз ризалык. Шуңа күрә җегетләр, әйдәгез алга бу эшләрне оештырыгыз. Мондый тапшырулар бит сезне бер атна буе
үгітләп жүрдік менә монда бүген онлайн утырырга. Киләчәктә Сен бөтен телевидение серләрне сөйләп бетермә инде монда. нигә? Бер атна буе. Бер атна Үткәдек дигән була. хәзер телевидение булгач бит инде мондай очрашулар күп булырга тиеш һәм записьләр. Сез ризалашасыз. Менә җегетләр Ике куллап. сүзен алдым Фәрит абый. Ике куллап. Ике куллап риза. Фәрит абый. Әгәр дә син алып барсаң, минем белән әңгәмә. Мин риза. Ник безнең бик талантлы артистларыбыз да гына алып баручылар бар. Гараев, Артистлар артистлана Алмаз. башлыйлар. Син бит мине артистланмыйсың. Син сорау бирәсең, мин җавап бирәм. Шулай ук Фәниз Иганшин дигән артистыбыз да бар. Әйе. Ул дагын алып барырга мөмкин булыр. Ну монда инде ниндидер ничек дип әйтим, көнләшү туга күрмәсен миңа караты артистларның. Ансы бар, инде бар. Әйе, шундаңа күрә Әзер моның белән сак бул. Әзер бул, әзер бул. Тагы менә еш кына бирә торган сорау безнең тамашачылардан һәм гомумән театрны яратучылардан. Безнең труппага хәтта бүгендәген сезгә шалтыраттылар. Эш телефоныгызга. Труппага артистлар ничек алына? Менә ниндидер театральное училище бетерүчеләр сезнең игътибарны ничек җәлеп итәргә тиешләр? Институтны бетерүчеләр ничек безнең бит менә без әйтәбез, әйе, ниндидер курс сез җыясыз, аны укытып чыгарасыз, шуңардан. Әмма дә ләкин бар бит инде бүтән артистлар да безнең бүтән курсларда, хәтта рус курсыннан күчкән түгел, рус курсларын бетереп, актерлык осталыгы буенча безгә эшкә сез алган артистларыбыз да бар. Ничек сез менә шуны аңлатып китәсе килә? Аның схемасы юк бит. Нинди схема? Алар схема сорыйлармы? Нинди схема буенча, нинди юллар белән эләгергә театргамы? Әлбәттә. Аның схемасы юк. Беренчедән чыннан да шул 90-нчы елдан, 90-нчы еллардан гына түгел. Мин бит үзем Марсель Салимҗанов безне җыеп театрда укытты ул безне. Безнең курсны һәм гомумән үзенең курсларын ул театрда укытадыр. Чөнки бик сирәк алына бүтән курслардан, бүтән мәктәпләрне бетергән. Мин мәктәп дип әйтәм, театр мәктәбе дип әйтәм. Шуңа күрә бу бик сирәк була торган күренеш. Аның мисаллары бар әлбәттә. Ләкин барыбер без тырышабыз. Мен ул мәсәлән 49-нчы елны Мәскәүдән бер студия кайткан. Шуннан ГИТИС, бер төркем. Шуннан соң Щепкинсы, бер төркем. Шуннан соң тагын Лгитмик, бер төркем, тагын бер Щепкин, бер төркем. Инде менә Марсель абыйның курслары ул шулай ук төркем булып керә иде. Ул менә курслар белән Алсу Гайнуллина, Илдар Хайруллин, Фирдәүс Хайруллина. Бу барысы да Марсель абыйның кул астында эшләделәр дә, һәм аларны укыткан. Шуннан соң менә 90-нчы елларда Марсель абый мине чакырып, без аның белән бергә укыта башладык, һәм менә шулай ук бер курс тәмамлап, тулысынча дип әйтеп була, монда керделәр. Һәм шуннан китте. Шулай кырылган. Без барыбер тырышабыз менә үзебездә укыта торган җегетләрне, кызларны аларга тырышабыз. Безнең мәктәпне, Галәскәр Камал театр мәктәбен бетергәннәрне күбрәк менә монда аларга тырышабыз. Читтән бар андый мисаллар. Менә Ришатыбыз Илдар абый да укыган. Барыбер Илдар абый ул шулай ук Камал театрының вәкиле. Шулай барыбер ул традицияны алып бара. Айгөл Аббашева. Айгөл Аббашева ул бит уникаль. Уникальлыгын кайда күрдегез? Юк, менә педагоглар бит үзләре ничек дип әйтим. Бик артык бу нәрсә белән бәйле. Ниндидер көнләшү дә бардыр инде монда. Бардыр. Бик үк чакырмыйлар диплом спектакльләренә. Әйе, һәр укучы. Менә кем әле
Ул аның җитәкчесе, курсның җитәкчесе. Галицкий түгел. Галицкий миңа шалтыратып, менә килегез, пожалуйста, карагыз инде. Һәм әйтте, анда берничә татар кызлары, җегетләре бар ди. Вот, ул чакырды, мин бардым, карадым, һәм шунда менә Айгөл Абашевны күрдем, аңа тәкъдим иттем. Шулай эшләнә ул, бик гади эшләнә. Әйе, менә кем теләгән һәм телисез. Һәм әлбәттә талант. Ну, ул талантны күрергә. Но күрер өчен бит башта аны күрсәтергә тиешләр. Демәк, диплом спектакльләрдә монда Әйе. театрга килеп, сезнең каршыгызга килеп, шигырь, җыр, биеп кенә алай гына булмый, ниндидер спектакль, диплом Бик спектакль. сирәк була торган нәрсә. Бик сирәк. Әмма дә ләкин минем хәтеремдә юк андый. Күрәсең. Юк. Схемасы юк, схема сыралар, юк схема. Схемасы шул, ник аңлашыла бит инде, диплом спектакльләренә алар чакырырга тиешләр. Үзләре дә генә студентлар тәкъдим итәргә тиешләр үзләренең бәлки мастерларына. Чакырыгыз. Юк, чыннан да Аллага шөкер, әле Марсель абый тарафыннан шулай куелган. Ул үзе җыядыр, үзе укытадыр, шуннан соң мине чакырды, без менә укытабыз, үзе безнең театр өчен махсус укытабыз. Чөнки безнең өчен ул бик мөһим нәрсә. Монда менә бу бинада, бу сәхнәдә беренче курстан укмасын, теге күмәк күренешләрдә катнашып, аралашып безнең артистлар белән, чөнки безнең традицияларны сеңдереп, әле анда да бөтенсен алабыз дигән нәрсә юк әле. Анда да без барыбер сайлап алабыз. Әлбәттә. Чөнки Галискар Камал театрына ләгү җиңел эш түгел. Сез әйттегез, Илдар абый менә укыта театраль училищесында. Сез укытасыз. Киләчәктә тагын кемнәр укытыр икән? Белмим. Кандидатуралар юк? Бу шулай ук бик җитди мәсьәлә, чөнки аның реформасы булырмы ул, булмасмы ул. Хәзер гомумән бу образование, театральное образование, бу очракта театральное образование турында әйтәм, ул нинди юл белән барачагын без белмибез. Менә хәзер форумда онлайн образованиега күчеп карыйбыз, белмим аның нәтиҗәләре нинди булыр. Һәм алда нәрсә безне көтә, бигрәк тә милли студияларны нәрсә көтә. Әйтү авыр кыен. Мин авырсынам. Нинди дә булса прогнозлар бирергә. Милли студиялар, милли театрлар. Милли театрлар өчен кадрларны. Кадрлар, Милли театрлар өчен кадрларны. Ул әлбәттә педагогикада кагыла. Битенсе атлыгып тормыйлар укытырга. Аның чөнки зарплатасы бик күп вакытны ала торган, бик күп көчне ала торган эш. Түләве юк, зарплатасы юк. Аздыр инде, юк дип Аз әйтеп түгел, юк. Ничек инде? ничек, Институтта шулай. укыталар, училищеда укыталар. Ну, аларның һәрберсен мин бит беләм, алар бит 5 эштә эшлиләр параллель. Ярый, мин монда менә ятам көне-төне студентлар белән. Аларны да чыгармыйм, үзем дә чыкмыйм. Монда менә шундый сорау килгән. Сорау дип инде, фраза дип җибәргәннәр. Фәрит әфәнде, Любимов театр куйды, опера куйды, кино төшерде. Сез менә бу сүздән минем шулай ук сорау, кайбер менә драма режиссерлар опера куялар. Сез әйттегез, менә сез музыканы яратасыз, музыканы Мин әле шул ук Юрий Петрович Любимовның ул тарихта калды театраль режиссер булып. Кино режиссер да түгел, опера режиссеры итеп түгел. Шул ук вакытта драма режиссерлары куйган оперлар мин мәсәлән атап әйтә алмыйм. Яңгыраган оперларны. То, что Черняков, ну, ул оперный режиссер. Ул драма режиссер итеп башлаган иде, но хәзер операга күчкән тулысынча. Одноразовый ул куюлар, ну, это все, ну, куйды, китте, битте, узды, битте. Бу пиар өчен генә һәм Зачем пиар өчен түгел? Бу юк, бу пиар өчен түгел. Мин аңлыйм, хәзер операда тырыша нинди дә булса үзгәрешләр кертергә операга, анысы табигый, ансыз бездә генә ниндидер үзгәрешләр юк, безнең театрда гына, опера театрында. Бөтен дөнья театрлары мөрәҗәгать итәләр драма режиссерларына, беләм, экспериментлар ясыйлар.
Ну, ничек тә булса, чөнки барыбер операда нинди драма элементлары бар, шуңа күрә драма режиссерларының анда барып куюлары табигый, ләкин менә ул катлаулырак әйбер опера кую. Нәрсәсе? Минемчә. Ну, анда чөнки музыкальный составляющий бар и драматическая составляющий бар. Менә шуны икене тоташтырырга бу җиңел эш түгел. Сездә дә бит музыкальный составляющий бар. Ну, это другое. Ну, что ты сравниваешь? Там клавир, там партитура, там дирижер, там, ну, это совсем голоса, партии, это там черт ногу сломает. Это что, это же надо быть, я не знаю, таким образованным человеком. Поэтому такого, вот, минемчә, Митя Черняков, ол как-то өзінің юл тапқан. Вот, ол, видимо, как-то ниндидер нин тапқан, менә шул ике нәрсәне тоташтыра торган, берләштерә торган. Чөнки заманында бит Станиславскийда эшләп караган, оперный студиялары оештырып, ул да шул юл белән барып карамакчы, но кызганычка каршы эшләп бетерә алмаган. Ну, нияте булган. Ул опера артистларын драма һөнәренә өйрәтмәкче булган. Ә менә драма артистларын операга өйрәтү, по-моему, это бессмысленное занятие. Мөмкин түгел. Шуңа күрә монда ул сорауга бик җиңел генә карарга ярамый. Любимов куйгандыр. Хәзер менә Женовач та куйган. Ишеткәнегез бармы соң ул опера турында берәр нәрсә? Вакыйга булдымы соң ул? Юк, минемчә, Сергей Васильевич үзе интеккән, бүтән бармастыр ул анда, якын килмәстер ул анда. Монда бер тамашачыбыз, ул Таттелекомда эшли бугай, һәм безгә безнең баннерда Таттелекомның логотипын күргәч, шундый сорау җибәрә, сезнең безнең чыннан дагы Таттелеком компаниясе ул безнең иганәче дип әйтик, спонсор, ул безгә элемтә тәкъдим итә, менә бу интернет ресурсларын тәкъдим итәләр. Һәм сезнең спектакльләрегезгә билет алып булмый, бәлки спонсор булгач ярдәм итерсез язганнар. Әлбәттә генә ярдәм итәчәкбез. Сез безгә яки же үзегезнең Таттелекомның профсоюзы бар, профсоюзга мөрәҗәгать итсәгез, анда әлбәттә генә инде безгә чыгарлар яки сезгә әлбәттә билетлар табылыр дип уйлыйм. Вакыт бармы? Дон Жуанга бар билетлар деген. Юк, Дон Жуанга гына түгел, безнең бит 25 спектакль репертуарыбызда. Аллага шөкер. Безнең вакыт күрсәтәләр 10 минут калган, Фәрит Равкатович. 10 мы? 10 минут диделәр, менә бу 10 минутта. Ну, сораулар бардыр. Сораулар булды. Мин кайберләрне укымадым, чөнки алар инде без җавап биргән сораулар иде. Нәүрүз фестивале турында, әлбәттә, Нәүрүз быелны безнең форум буенча булачак. Әмма ләкин киләсе елда инде без тулысынча фестиваль иттереп үткәрергә әлбәттә генә инде Алла бирсә планлаштырабыз. Менә бу форумда шулай ук безнең ниндидер тренинглар, актерлык буенча гомумән менә без сезнең белән әлбәттә утырып күп уйлаган идек. Онлайн бу укыту артистлыкка, артистлык осталыгына ничек дип әйтим, ышанасызмы сез аңа? Өйрәтеп буламы онлайн? Ну, артистлыкка гомумән өйрәтеп булмый. Туарга тиеш талант. Я бар ул, я юк. Аңа ярдәм итеп кенә була. Ярдәм итеп. Шуңа күрә бөтен педагогиканың эше шул, ярдәм итү. Ярдәм итәргә, ачылырга. Онлайн мөмкинме? Онлайн була, минемчә, була. Һәр хәлдә бу очракта, менә бу форумда без ярдәм итеп карыйбыз, ничек актер дип әйтәм, актер, чөнки опять шул нәрсәгә кайтып калабыз. Без һәр бик ашыгып куя башладык спектакльләрне. Шуңа күрә тиз эшләргә кирәк. Актер, режиссерның актер белән эшләп утырырга бик вакыты тар була, бик аз була. Шуңа күрә актер үзе
роль өстендә эшләргә, өйрәнергә тиеш. Индивидуаль. Индивидуаль. Менә бар кайбер методалар, бүгенге көндә уже дөньяда менә шул методалар белән без таныштырырга телибез актерларны. Нинди юллар белән менә якынрак, тизрәк дип әйтмим, якынрак килергә рольгә дип әйтим менә шулай. Режиссер Ну, режиссер бит хәзер ул моннан ут куючыны чакыра, моннан балетмейстерны чакыра, моннан сценографны чакыра, моннан видео чакыра, артистларга текстларын бүлеп бирә. Хәзер бик тиз режиссерлар эшлиләр. Актерлар белән эшләп утырырга уже вакыты да юк. күбрәк оештыру эшләре белән Әйе. шөгыльләнә. Димәк, мин кирәкме киләчәктә? Монда менә сорыйлар хәйлә кич, Бичура спектакле YouTube каналына куюыгызны сорыйбыз дигәннәр. YouTube каналга Алла бирсә куябыз. Рәхмәт. Куйгыз егетләр. Шулай ук менә сорыйлар, сезгә онлайн спектакль карарга кызыкмы? Онлайн спектакльгә мөнәсәбәтегез бу Фәрит абыйга дип аңладым сорау. Сезгә Белмим. кызыкмы онлайн спектакль карау? Караганыгыз бармы гомумән менә? Бар, нишләп? Киноларны карадык дидегез. Юк, бар, нишләп булмасын. Кызыкмы? Кайберләре кызык, кайберләре кызык Мәсәлән, түгел. сез карадыгыз Додинның Вишневый дяди Вишневый садын сад. карадым. Я, ну кызык. кызык. Онлайнның үз плюслары бар. Крупный план. Ансы менә иң атышлысы крупный план. Ну, шулай бит кай вакытта бит инде теге артистның йөзендә еракта утырсаң бигрәк тә күреп булмый, монда шык камера килә дә артистның Бүтән күзләрен күрәсең, ие. Җирчыкларын күрәсең инде артистның. Бүтән гриман күрәсең. Күзләрен Күзләр. Күзләрне. Фәрит абый, сезнең теләкләрегез безнең тамашачыларга. Исән сау булсыннар. Театрны яратсыннар, бик табигый теләкләр. Аннары һәрбер килеп чыккан беренче карашка күңелсез вакыйгадан барбер нинди дә булса позитив ягын күрергә тырышсыннар. Бу инде бүгенге менә хәләткә кагыла торган әйбер. Әйе, шуннан да шулай. Бик зур рәхмәт, Фәрит абый. Рәхмәт, Илфир Илшатович. Тапшыруга, оештыруда катнашканыгыз өчен. Чөнки чыннан да әгәр бергә без бер уйда дип әйтимез юлда һәм менә бу заман технологияларын кулланмасак, кайбер театрлар бит аны кулланмыйлар. Кайбер театрлар бар, кулланалар, әмма дә ләкин аның хәтле үк түгел. Бар тамашачыга якын булу, сез әйттегез, ниндидер ара булырга тиеш. Монда да инде безнең сәнгатьтә ара булырга тиеш, әмма дә ләкин менә мондый сөйләшүләрдә, мондый ниндидер фикер алуда булырга тиеш түгелдер дим шикләр һәм безнең нәрсәләр уйлаганны, ничек уйлаганны тамашачы да ишетсә ул кызыграктыр дип. Сез ничек уйлыйсыз? Кызыктыр бит. Килешәм абсолютно. Рәхмәт. Бик зур сезгә, Фәрит Рәфкатович, рәхмәт бик зур безнең тамашачыларыбызга. Киләчәктә без инде 114нче сезоныбызны ябабыз. Киләчәктә 115нче сезонга кадәр сезнең белән саубуллашып калабыз. Безнең белән булыгыз. Сау булыгыз, күрешкәнчегә хәтле. Сәламәт булыгыз. Сәламәт булыгыз.